Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. 54-нче гимназиядә капиталь ремонт үткәрелә, биредә нинди эшләр башкарыла? СВОда катнашучылар өчен җиңү символы. Укучылар, укытучылар һәм ата-аналар бергәләп хәрбиләр өчен брошлар ясадылар. Әміне башқа объекта киресенчә барысы да әле үзгәрә генә башлый. Ярчалыдагы 54-нче гимназиядә капиталь ремонт үткәрелә. Төзелеш эшләре агымдагы елның февралендә башланып китте. Белгечләр һәм мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре ышандырганча, яңарту уку процессына берничек тә кумаучаламый. Балалар укуларын дәвам итәчәкләр. Тулырак киләсе минутларда сөйләрбез. Мәгариф учреждениесе берничә блокка бүленгән, әлеге бер блокта капиталь ремонт үткәрелә, икенчесендә уку процессы туктатылмый. Тавышлы эшләрне төзүчеләр билгеле бер сәгатьләрдә генә башкаралар. Төшке аштан соң төзүчеләр тавышлы эш төрләрен башкарырга керешәләр. 54-нче гимназиядә идәннән түшәмгә кадәр бөтен нәрсә үзгәрәчәк. Әлеге мәгариф учреждениесе 1991 елдан эшли башлады. 34 еллык тарихында ул тамырдан яңарачак. Төзүчеләр коммуникацияләрнең инженерлык системасын, тәрәзәләрне, батареяларны, идәннәрне, стеналарны һәм башкаларны яңарталар. Нам школа освободила третью часть. Мы сейчас работу ведем на 4000 квадратах. Это большие площади, 2 спортзала, актовый зал и освободили часть классов. Также работу ведем на кровле, они уже у нас заканчиваются практически. Төзелеш эшләре спорт залында барган арада физкультура дәресләре урамда үткәрелә. Һава торышы инде җылы, ә мәгариф учреждениесенең берничә мәйданчыгы бар. Физкультура у нас проводится на территории гимназии. Имеются 3 спортивные большие площадки, футбольное поле с беговыми дорожками, волейбольное поле имеется и универсальная спортивная площадка. Төзелеш эшләре яңа уку елына кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. СВОда катнашучылар өчен җиңү символы. 26-нчы гимназиядә шундый исемдәге акция узды. Аның кысаларында укучылар, укытучылар һәм ата-аналар белән бергәләп хәрбиләр өчен үз куллары белән брошлар ясадылар. Аларны ясауга 35 метрга якын триколор һәм 50-гә якын Георгий тасмасы киткән. Балалар триколор төсләрендәге тасманы алып, аны 3 өлешкә бүлгән, очларын бөгеп бармаклары белән кысып, хәрби хезмәткәрләргә бант рәвешендәге брошлар әзерләгәннәр. Ее удобнее носить. Она не развивается на ветру. Она не мешает как раз участнику СВО. Шулай ук укучылар хәрбиләргә изге теләкләр язган. Мәктәп укучылары әйтүенчә, Георгий тасмасы бүләк сыйфатында очраклы гына сайланмаган. Я решила принять участие в акции изготовления броши, так как это является символом храбрости наших солдат, которые сейчас защищают нашу страну. Георгиевская лента состоит из 2 цветов, черного и оранжевого. Черный цвет означает дым, а оранжевый пламя после сражения. Бу инде сугышчылар өчен үз куллары белән дозор Тимур отрядында тәрбияләнүчеләр тудырган брошларның икенче өлеше. Аны алар Буря кушаматлы хәрби хезмәткәргә тапшырганнар. Я сейчас в данный момент нахожусь в отпуске. Как поеду, я с собой же эти сразу же заберу и раздам всем тем ребятам, своим боевым товарищам. Дозор Тимур отрядында тәрбияләнүчеләр барлыгы 100-дән артык брошлар ясаганнар. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Түбән Камада Draw and Go Мәскәү рәсем студиясынан бушлай мастер-класслар сериясе ачылды. Ул инде икенче тапкыр килә. Мастер-класслар программасы бик бай. Моннан тыш Мәскәү рәссамнары аны яңа юнәлешләр белән тулыландырган. Аларда рәсем ясау күнекмәләренә карамастан теләгән һәркем катнаша ала. Дәресләрне Россиянең әйдәп баручы югары уку йортларын тәмамлаучылар алып бара. Катнашучылар помала һәм буяулар белән коралланып эшкә керештеләр. Беренче мастер-класс интерьер рәсем сәнгатенә багышланган. Сейчас, наверное, не знаю, замечали вы или нет, очень актуальны такие минималистичные, односложные, одноцветные, светлые интерьерные картины. Мәскәү рәсем студиясыннан бушлай мастер-класслар сериясе Сибурның яхшы эшләр формуласы социаль инвестицияләр программасы ярдәмендә гамәлгә ашырыла.
За период, прошедший с первого вот этого проекта Drawing Go, у нас в городе увеличилось кратно количество мастер-классов по живописи, которые проводят уже наши местные художники. 17-нен 27 апрельда Draw and Go рәсім студиясы Түбән Камада рәсім сәнгаты буенча 28 бушлай мастер-класс үткәрәчәк. Моннан тыш рәсем укытучылар өчен 3 дәрестән интенсив узачак. 27 апрельда проект нәтиҗәләре буенча студияда рәссамнары сайлап алган катнашучыларның иң яхшы эшләре күргәзмәсе һәм конкурсы узачак. Аларның эшләре билбордларда һәм шәһәр экраннарында урнаштырылачак. Жеңіл, оңайлы, түрлі түслерден, үкшелі һәм үкшесіз, ең мөһиме қолай бәйләрден. Белорус аяқ киімі янәдән яршалыда, табигый материаллардан һәм яхшы бәядән сыйфатлы аяқ киемне Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеш бар Белоруссиядә җитештерелгән аяк киеме. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә язгы һәм җәйге коллекция, туфлиләре һәм ботинкалары күп. Данные туфли очень комфортные, подходят на любую полноту ноги и на такие проблемы, как выпирающая косточка, деформация пальцев. Обувь имеет красивую перфорацию по всей поверхности, значит вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, подошва выполнена из качественного каучука, что дает амортизацию при ходьбе, снимая нагрузку на суставы. Түрк текстиле турында да онытырга ярамый урын җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлар. Хорошего качества, за практичность. Берем. Я никогда не была на белорусской ярмарке, но мне очень понравилось. Первая примерка мне шикарно. Белорус аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга була. Бүгінгі абнашлар, мин Роза Хабибуллина сіздің білен сау болашам, исән сау болығыз. В семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Цены от производителя с 14 по 20 апреля. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 22 апреля с 9 до 12 часов в медицинском центре Ликон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Получите деньги от 3000 до 10 миллионов рублей в КПКГ «Господдержка». Оставьте заявку, дождитесь решения и получите деньги. Набережные Челны, улица Академика Рубаненко, дом 6. Телефон 99 96 42. Работаем 14-й год. Варикоза нет в Набережных Челнах. Дни здоровья. Прием флеболога под контролем УЗИ всего 1000 рублей. 25 38 25.